Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Изге Рамазан аеның 3нче 10 көнлеге бара, шулай ук Бөек җиңүнең 76 еллыгында каршыларга җыенабыз. Шул уңайдан студиябездә кунакта Казан Нуры мәчетенең имам хатибы Алмаз хәзрәт Мөхлисов. Ассаламу алейкум, Алмаз хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Әлхәмдулиллаһ, шөкер, быел менә Хак Тәгалә безгә ниндидер җиңеллек бирде кебек, ураза аенда, чөнки көннәр язга таба бара, кыскара. Һәм дә әле һава торышын алсак та җиләс, рәхәт көннәр. Менә бу минем уйлавымча Аллаһның бер ярдәмедер дип уйлыйм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, менә кеше кадерен белү өчен Рамазанның нинди тәмле икәнлеген, нинди уразаның саваплары күп булганын белер өчен нәрсәләр югалтырга да кирәк булгандыр. Үткән елны кызганча каршы инде без җыелышып, мәчетләрдә таравих намазларын укый алмадык, җыелышып бергәләп ифтарларда катнаша алмадык. Менә быел Аллаһ Тәгалә бу мөмкинчелекне безгә кайтарды һәм тагын да Рамазанның кадерен, тагын да тәмен күрергә туры килде. Әлбәттә, инде хәзер Рамазан көннәрендә, Рамазан айы да әкрен-әкрен генә язга, кышка таба бара, көннәр дә кыскара, бик эссе дә түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә үзенең җиңеллеген дә, ярдәмен дә бирә. Бу сизелеп тора, Аллаһка шөкер. Һәм тагын бер кат искә төшерик әле. Мөэмин мөселманнар өчен ни рәвешле узарга тиеш Рамазан? Без нинди гамәлләр белән үткәрергә тиеш? Шулай да көн кыска булса да барыбер бит әле ул 12 сәгать, 17 сәгатькә якын җыела. Әлбәттә, менә гомумән караган вакытта Рамазан айы инде ул мөселман кешегә бәйрәм айы. Бәйрәм айы дигәч, күп кенә кеше аптырап куярга да мөмкин. Инде бәйрәм көне буе суда эчмисең, ашамыйсың, Индияның бәйрәме нинди шатлыгы булсын инде дип. Хадисләрдә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәламның әйткән сүзләреннән аңлашылганча, әгәр кешеләр Рамазан аеның нинди биек, нинди кадерле ай икәнлеген белсәләр, алар аның ел буена Рамазан айы булуын теләрләр иде дип әйткән. Чөнки Рамазан айы җитүгә әйтелә бит, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла, һәм кешеләргә вәсвәсә, кешеләрне кытырта торган шайтаннар богауланып куела диелгән. Дөрестән дә менә Рамазан айы җиткәч, күңелләр йомшарып китә, күңелләр ачылып китә, һәм изге гамәл кылырга үзеннән-үзе җиңеллек барлыкка килә. Һәм инде Рамазан аенда эшләгән изгелеккә дә савабы, әҗере гомумән артырып, күбәйтелеп тә бирелә. Менә шуның кадерен белеп, бу айны заяга уздырмыйча күбрәк изгелекләр кылып үткәрергә әлбәттә без тиеш. Иң мөһиме инде Рамазан аенда ул ураза тоту. Ураза тоту гарәп телендә ул саум дип атала. Саумның турыдан-туры тәрҗемәсе тыелып тору. Тыелып тору бу ашау-эчүдән тыелып тору, һәм шулай ук әйтелгән әле ашау-эчүдән генә түгел, телләрне дә тыеп тору ул Рамазан аенда кирәк икән. Әгәр кеше мин ураза диеп, телен гайбәттән тыймаса яки бызык сүзләрдән тыймаса, Алла сакласын, аның уразаның савабы, әҗере юкка чыгарга мөмкин, ачтыру гына булып кала ала. Шуңа күрә, әлбәттә, инде без ашау-эчүдән дә тыелып торабыз, һәм бызык гамәлләрдән дә тыелып торабыз, һәм бу ай рәхимлек, шәфкатьлек айы, бер-беребезгә ничектер рәхимле, шәфкатьле булып, бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезне шатландырып үткәрсәк, ул тагын да күркәм була. Чөнки кешене шатландырсак, үзебез тагын да күбрәк шатланабыз, һәм Аллаһ Тәгалә каршында да, савапка да, Аллаһ Тәгаләгә якын булган кешеләргә дә әйләнәбез. Менә күп кенә кешеләр әйтәләр, җиннәр дә багалап куелган, ниндидер бер җиңеллек тә бар дип. Һәм чыннан да шулай тоела ул, менә уразага керәсе көнне үк инде ул тоелды, ниндидер бер шатлык, ниндидер бер җиңеллек. Ләкин барыбер менә күңелдә ара-тирә баш калкытып куя, менә шушы бузыклык, ниндидер гайбәткән тыела алмыйча калу һәм гафу итү кай вакыт этлекләр менә шундый. Бусы нәрсәдән килә? Бу кешенең нәфисеме ул? Әлбәттә, монда инде ике төрле фикер дә бар. Берсе инде ул зур шайтаннар да богаулана. Кечкенә шайтаннар әле кала дигән дә бар. Һәм икенче фикер, шулай ук без инде Рамазан аенда тикшерә алабыз. Безне шайтан кытыртам микән, без үзебезне кытыртабыз микән? Күп кенә вакытта шайтан микән? Үзебез шайтан микән? Күп кенә вакытта шайтанга сылтыйбыз да, шайтан мине кытыртты дип, шайтанны гаепли башлыйбыз. Бәлкем шайтанның уенда да булмагандыр. Без шайтанны үзебезлә уздырып җибәрәбездер. Менә шуңа күрә Рамазан аенда бераз тикшереп алырга да мөмкинчелек бар. Без кытыртабыз микән шайтанны, шайтан безне кытырта микән? Әгәр дә үзгәрмәсәк, менә Рамазан аенда да монда инде проблема дип әйтик, үзебездә бар икән. Хәтта әйтелгән, Рамазан айы җитеп тә кешенең гөнаһлары гафу ителмәсә, тагын нинди вакыт, тагын нәрсә кирәк инде, тагын нинди
вакыт сезгә кирәк инде дип әйтелгән. Шуңа күрә бу айда бик игътибарлы булыйк, изгелекләребезне арттырырга тиеш булабыз инде. Быел менә Аллаһка шөкер ифтарлар, тәравихлар рөхсәт ителде. Минем уйлавымча мөселман дөньясы өчен бу зур шатлыктыр һәм без моңа шөкраналар да кылырга тиештербез. Чөнки менә шушы берләшүнең, иттифакның, бергә булуның, бер өммәт булуның тәмен татыдык шикелле. Әлбәттә, менә әйтелгән бит, җәмәгатьтә дә бәрәкәт бар дип әйтелгән. Менә ураза вакытында сәхәр ашыйбыз бит иртә белән, сәхәрнең дә бәрәкәте бар диелгән. Намазны өйдә дә укырга була. Ләкин мәчеттә җәмәгать белән укыган вакытта ул җиңелрәк тә, ул тәмнерәк тә. Ул намаз укып бетергәннән соң бер-бер белән күрешү, сөйләшү, аралашу, елмаеп карау, ул шундый күңелгә рәхәтлек бирә, аны аңлатып бетереп булмый. Менә аның кадерен белсәк иде. Чөнки җәмәгать белән укыганның савабы аерым гына укылганнан 27 мәртәбә күбрәк тә дип әйтелгән. Мәчеткә барган саен һәрбер адымыбыз эчендә савап була. Мөселман кешегә инде мәчет ул икенче йорты дип әйтик, инде анда күрешә, анда аралаша, анда күңелен ул чистарта, паклый. Менә шул әйбердән безне мәхрүм итмәсәләр иде дип әйтергә. Менә пандемия вакытында без тагын да аның кадерен белә төштек. Бик кызганыч, менә кайбер илләр, хәтта мөселман илләрендә быел да әле рөхсәт юк. Төркиядә мәсәлән, анда таравих намазларын мәчеттә укый алмыйлар, иләрендә укыйлар. Алар да безгә бераз көнләшебрәк, кызыгыбрак карыйлар инде. Монда сез укый аласыз дип безгә шатланалар безнең өчен. Андан килеп бит әле менә шунысы да бар, монда менә уртак мәҗлесләрдә, таравихлар вакытында кеше ризык тәгам җыюдан тыш нәрсәдер үзе өчен файдалы бер фикер, бер ниндидер ачыш ясарга мөмкин. Бер генә хәдис менә нәрсәдер яңа бер отса да, ул аның өчен яңалык бит. Әлбәттә, мәгърифәт. Әйе, Рамазан ае ул икенче яктан мәктәп бер мәдрәсә ае. Менә Коръәндә әйтелгән бит, ураза тотсагыз, бәлкем шаят Алладан куркучылардан булырсыз дип әйтелә. Бәлкем үзегезне тәрбияләрсез, бәлкем үзгәрерсез, мәгълүматыгызны тагын да күбрәк тупларсыз дип. Без инде мәчетләргә килгәч, мәчетләрдә бераз вагызда сөйләнелә, бер-беребез белән күрешәбез дә, бер-беребезнең хатасы булса, достым булай итмәле, менә булайрак кирәк, булайрак дөрес була дип, яки кешегә карап үзебезнең хатаны күреп шулай төзәтә алабыз. Һәм инде ифтарларда да, менә ифтар мәҗлесләренә килсәк, ул гомумән бер бәйрәм. Шулай хадисләрдә әйтелгән бит, ураза тоткан кешенең ике шатлыгы бар диелгән. Берсе аның бу дөньяда, икенчесе ахирәттә Раббысы белән күрешкән вакытта. Менә дөрестән дә ифтар вакытында җыелып утырып, бисмиллаларны әйтеп, авызлар ачып бергәләп Аллаһ Тәала биргән сый-нимәтне кулланып, ахырдан Коръәнне укып дугалар кылу, ул саваплы да һәм күңелне тутыра торган, күңелләр йомшарып китә. Хәтта әйтелгән, менә бер кеше ураза тоткан кешене авыз ачтырса, аңа ураза тоткан кешенең савабы бирелә. Һәм инде ураза тоткан кешенең савабы моның белән кимеми диелгән. Бу да бәхет. Һәм шулай, әгәр дә инде мәчетләрдә авыз ачмасак, өебездә авыз ачсак та, ифтар кылсак та, гаилә белән ураза тоттык икән, уразаның соңгы минутлары авыз ачырга вакыт җиткәндә көтеп утырган вакытлар, бергә менә тәмле җимешләр белән, су белән, анда хөрмә белән авыз ачып җибәрәм дип утырулар, ул үзенә күрә бер шатлык, бер бәхет, һәм бу мизгелләр күз алдында ел буена кала. Һәм инде Рамазанны кире сагынып алына. Бу дөньядагы шатлык булса, ахирәттә әйтелгән ураза тоткан кешеләргә аерым ишектән, анда Ар-Райян дип аталган ишек бар, махсус ишек бар, шул кешеләр җәннәткә керә диелгән. Шул ураза тоткан кешеләр кирип беткәннән соң, бу ишекләр ябылып куя. Махсус ураза тоткан кешеләргә Аллаһның бер тагын бүләге, бер сые дип әйтик, кыямәт көндә көтәчәк иншааллах. Тагын бер кызык сорау, бик күп яшьләр бирә һәм бик күп мөселманнар, җәмәгатьчелек, менә мин намаз укымыйм бит, ураза тотсам ярар микән дип шулай уңайсызланып торалар. Ярый торгандыр инде әлбәттә. Әлбәттә ярый. Менә гомумән караганда ислам диненең 5 нигезе бар инде. Ул исегезгә төшереп киткәндә, беренчесе иман, ышану. Икенчесе инде ул көнгә 5 вакыт намаз уку, өченчесе елга 1 ай ураза тоту, дүртенчесе хәленнән килгән кеше закат бирү, һәм бишенчесе хәленнән килгән кеше гомерендә бер мәртәбә хаҗга бару. Һәрберсе мөселман кешенең аның бурычы дип әйтик инде. Әгәр дә без иманыбыз иншалла бар, әгәр намазыбызны укымыйбыз икән, безнең бер минус дип әйтик. Әгәр ураза тотмасак, тагы бер минус була.
Шуңа күрә уразабызны тотабыз, ураза тотканга савапны да алабыз. Бәлкем Рамазан айында бик күп шундый хәлләр бар, кеше намазга да кирип китә уразада. Күңелләр йомшарып, ул бер адым була намазга да кирип китәргә. Инде намазны икенче яктан караганда ул йөк түгел, намаз ул Аллаһның бер бүләге, бер шатлыгы. Кемгә 5 мәртәбә Раббың белән басып, сөйләшү, аңа рәхмәтләреңне әйтү, эшендә туганнарны бушату, ул бик зур шатлык белән чагыштырыйк. Зарядка куябыз бит. Заряд алабыз, үзебезгә шундый заряд алабыз да. Бу ашап эчеп кенә бит без тәнне туйдырабыз. Инде җаныбызга бит рухи ризык кирәк. Аннан башка булмый. Менә намазлар белән, дуалар белән, уразалар белән без рухыбызны да, җаныбызны да туйдырабыз. Кеше кайчан бәхетле була, бәлкем күңеле тыныч булган вакытта, рухи ризыгы да булган вакытта. Һәм әйтелгән Коръәндә «Әлә бизикриллаһи татмаиннул кулуб» дип, Аллаһы Тәгаләне искә алу белән күңелләр тынычлана дигән. Ул дөрестән дә шулай. Менә бит бар төрле мәҗлесләрдә, төрле кунакларда катнашырга туры килә. Гомумән кайбер кешеләр дөрестен әйткәндә аракылы мәҗлестә дә катнашалар, Коръән мәҗлесендә дә катнашкан кешеләр бар. Бәлкем аракылы мәҗлестә күңелледер, җырлыйлар, бияләр, көләләр, ләкин ул мәҗлес биткәннән соң кешенең күңелендә бер дәрт, бер курку, бер шундый тынычсызлык барлыкка килә. Бушлык барлыкка килә. Инде Коръән мәҗлесендә катнашты икән, ул күңеле тула. Хәтта әйтәләр, кем мәҗлесне оештырган кешеләр, ризык табу мәҗлестә тәмлерәк булды ди. Анда нияте, уйыты, урысча әйткәндә, настрой бит инде башка төрле була. Шуның белән ул мәҗлес үткәннән соң кеше кош тоткан кебек шундый шатланып китә. Инде кеше намаз укыгач, тагын шулай шатланып китә. Ураза тотып, кич белән ифтардан соң нинди зур шатлык, Алла ризалыгы өчен дип, менә бүген дә уразамны тоталдым бит әле дип шатланабыз. Ул тыйгаларны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый торган тыйгалар. Һәм ураза тота алу да ул зур бәхет. Ул зур бәхет. Саулык биргән. Аны тота алмаган кешеләр дә бар бит. Дөрестән дә менә күрергә туры килә, ел буе күп еллар ураза тоткан кешеләр авырып китә дә, ураза тоталмаган кешеләрне күргәч, аларның хәлләре бик кыен. Алар ураза торырга телиләр, ләкин сәламәтлекләре булмагач, тота алмыйлар, дип шулай моңсуланалар. Менә шуңа күрә ураза тота алу ул бик зур шатлык, сәламәтлегебез бар икән, Алла Тәгалә безгә мөмкинчелек биргән икән дип без шөкер итеп шатланырга тиешбез. Шулай. Хәзрәт, менә Рамазан аеның соңгы 10 көнлегенә кердек, 3нче 10 көнлегенә, һәм бу вакытта без инде кайгырта башларга тиеш, аңламча фитр садакаларын. Менә аны бирү тәртибендә кыскача гына аңлатып узыйк әле. Ул аның билгеле вакытлары һәм күләме дип әйтмим, инде кемнәргә ярый. Мәсәлән, каза күргән кешегә бирелергә ярыймы? Менә фитр садакасы, фидия, закат турында да бераз әйтәсем килә. Күп кенә кешеләр белән, халык белән аралашканда, алар әйтәләр, муллалар бөтенләй бозылып бетте инде, хәзер садакага да күләм куя башладылар дип. Каян чыккан, яла әйтәләр дип, бик күп шелтәләр әйтәләр. Дөрестән дә менә садака бар, закат бар. Садаканың күләме юк. 1 сум бирсәң дә, миллион бирсәң дә, хәтта кешегә елмаеп карасаң да, юлда яткан ташны алып куйсаң да, ул да садака, ул да изгелек. Инде закат дигән ул күбрәк налог кебегрәк дип әйтик. Шуңа ошаганрак, мәсәлән, Рамазан аеның фитр бездә садака дип әйтелә инде. Күп кенә илләрдә закат да дип әйтәләр аны. Закат, фитр бирелә, ул аның күләме махсус билгеләнгән, шундый суммасы бар аның. Ул инде бодай белән, йөзем белән шулай үлчәнелә. Ул Рамазан аеның içində 30 көн içində биргә була. Ләкин иң кадерлесе, иң тәмлесе, галимнәр әйтүе буенча, Рамазан аеның соңгы 3 көнендә һәм инде аның соңгы вакыты, төгәлләнгән вакыты икән ул, гаит намазына хәтле без биреп калырга тиешбез. Һәм биргә тырышырга кирәк. Әлбәттә, мәчетләрдә дә безнең теге махсус тартмалар, махсус ящиклар бар. Ул мәчет садакасына керми, аерым мохтажларга бирелә торган, таратыла торган. Әгәр дә иң тәмлесе, иң яхшысы дөресрәк була, үзебез берәр мохтаж кешене белеп, Алла сакласын, берәр бәлагә ирешкән яки казага ирешкән яки бурычы бар, яки авыру булган, яки операция кирәк, кем дөрестән дә шатлана ала, шул кешегә үз кулыбыз белән барып, биреп, аны куандырсак, ул күпкә хәерле була. Мәчеткә тартмага салалар, дуа кылалар, ансы да иншалла кабул булсын. Ләкин инде кемнеңдер шатланганын күрсәк, ул савабы да, әҗере дә күбрәк була, һәм дөресрәк тә була. Төгәл адреслы барып та җиткән була.
Анысы бит инде менә без бераз шуңа яйлаштык бүгенге көндә. Мәшәкатьләнергә бик яратмыйбыз теге. Мәштә җиңел бит инде. Килдек тә яшик бар, теге салып куйдык, ул җиңеллек. Ләкин үзебез бераз эзләп, бераз тапсак, ул мохтаҗларның да хәлен белгән булабыз. Аларны да шатландырган булабыз. Һәм үзебез барып кайтсак, ничек әйтим, үзебезнең хәлебезгә дә Аллага шөкер диябез. Менә авыруның хәлен бергә барсак бит инде больницага берәр кая чыккач бит Аллага шөкер дип әйтәбез. Biz мондай хәлдә түгел, Аллага шөкер, саулык, сәламәтлегем бар дип. Шулай берәр мохтаҗны үзебез барып күреп, үзебез шатландырсак, үзебезнең хәлебезгә Аллага шөкер диябез. Һәм инде шулай фидия дигән әйбер бар. Фидия садакасы ул нәрсә? Әгәр кеше авыру сәбәпле ураза тота алмый икән, һәм авыруы бетми торган, хронический авыру дип әйтәләр бит. Мәсәлән, Шикәр авыранларга врачлар, мусульман врачлары әйтә: "Абый, апа, дустым, сиңа ураза тотарга ярамый, сиңа зарарлы, сиңа күпмедер вакыт саен ашап торырга кирәк, тукланып торырга кирәк" дип әйтәләр икән, андый вакытта инде ул нишләсен? Ул берәр мохтаҗны ашатырга тиеш була, яки шул сумманы бирергә тиеш була. Аны инде дини нәзәрәттән уртача суммасы куелган инде. Ялгышмасам, ул 200 сум бер көн исәбенә, һәм 30 көннән, мәсәлән, Рамазан ае торса, Татарстан җирлегендә инде ул 6000 шул мохтаҗларга, факирләргә шулай бирергә тиеш була. Һәм моны да дөрес иттереп аңларга кирәк. Кайбер кешеләр уйлап куярга мөмкин, яра, мин ураза тотасым килми, 6000 кемгәдер бирәм дә, шунда уразадан котылам дип, алай түгел. Ул авыру, аның хронический авыру төзәлми бер вакытта, терелми, шул вакытта гына ул бу фидия садакасын бирә. Һәм дә шулай, мәсәлән, булырга мөмкин, кеше Рамазан аенда авырып китте. Яки операция ясадылар, нәрсә булды. Рамазан ае биткәннән соң 5 аймы, 4 аймы күпмедер вакыт үтә, ул Аллаһ Тәгалә шифасын бирде, терелде. Ул инде ничә көн калдырды, уразасын тотырга тиеш була. Әгәр сәламәтлеге кайтса, фидия биреп кенә котылмый, уразасын көнен-көн каза калдырып, көнен-көнгә тота, иншалла. Шуннан да шактый кызыклы җаваплар алдык. Инде менә быел әйткәнебезчә, Бөек җиңүнең 76 еллыгын каршыларыз, хәзрәт. Менә үзегезнең нәселдән дә бу яуда катнашучылар булгандыр, чөнки 41-45 елларда әлеге афәт, әлеге дәһшәт ишек шакымаган бер генә йортта калмаган. Әлбәттә, дөрестән дә инде һәр гаиләгә ул кергән. Үзебезнең дә гаиләдән инде дәүәниемнең әтисе, ул сугышта үлеп калган инде, кайта алмаган. Һәм шулай ук безгә инде дәвәти, үземнең бабай дип әйтәм, инде күреп аралашырга туры килмәсә дә, безнең бар иде әтинең, әнисенең энесе дип әйтик, инде күршедә тора иде бабай. Аның белән күрешеп, аның белән аралашырга туры килә иде. Шул вакытта ул сугышларда катнашып, Аллаһның рәхмәте белән сау-сәламәт кайткан, туган ягына әйләнеп кайткан иде. Менә Пәйгамбәребез әйткән, ватанны яклау иманнан дигән. Һәм без менә сугышта үлеп калган бабайларыбызны, бу бит инде бигрәк тә 41-2 елларда иң авыр вакытларда булган. Менә без аларны ватан өчен шәһид киткән дип әйтә алабызмы? Еш кына шу сүзне кулланабыз. Шәһид дигән менә сүз бар бит инде, аны соңгы елларда дигән мәгънәсен үзгәртә дә башлаган иделәр. Шәһид инде әгәр иманы булып, Алла ризалыгы өчен дип менә ватанны сакласа, гаиләсен сакласа, милләтен, динен саклап көрәштә үлеп калса, ул шәһид була. Менә иншалла безнең инде бабаларыбыз дип әйтик, сугышта катнашкан, алар күбесе иманлы булган. Аллага ышанганнар, дугаларын укыганнар, намазларын укыганнар, һәм кашып калмаганнар. Әйе, алар теге яклаганнар дип әйтик инде, хәтта үзләренең гомерләрен дә шунда калдырганнар. Менә шуңа күрә иншалла шәһидләр булып, Аллаһ Тәгалә аларның гөнаһларын гафу кылып, Аллаһ Тәгалә аларны җәннәте белән бүләкләсә иде. Без инде алар өчен дә дуга кылып, менә мәчетләрдә дә шәһид иткән кешеләргә дип дуга кылына. Иншалла бу дугалар аларга да барып җитсә иде, аларның да рухлары шат булса иделәр. Үзегезнең авылда Яңа Чишмә районы ялгышмасам, Чаллыбашы авылы. Менә анда һәйкәл бармы һәм аның халәте ничек? Аллага шөкер, безнең авылда һәйкәл бар, карап торалар. Бу инде иншалла шулай дәвам итер дип уйлыйбыз, чөнки ул бер истәлек дә, һәйкәл дә һәм бездән бер рәхмәт үзләренең теге шундый авыр сугышта катнашкан, хәтта кемдер гомерен калдырган, кемдер сәламәтлеген калдырган, кемдер инде сугыштан кайткан, шул үзгәреп тә кайткан бит инде сугыш афәтләрен күргән кеше, ул
психик яктан да үзгәреп кайткан дип әйтик. Менә шуның хәтле тырышканнар, без инде аларның хезмәтләрен дип әйтик, аларның тырышлыкларын антырга тиеш түгелбез. Һәм инде үзебезнең балаларга да аңлатырга кирәк. Чөнки кеше әгәр аңлатса бит сугыш афәтен, ул аны уен гына иттереп карарга мөмкин, җиңел генә иттереп карарга мөмкин, чөнки буыннар үзгәрә, кем сугышны күргән кешеләр, алар бит инде сугыш кына булмасын дип әйтәләр бит инде. Хәзер ул буын, ул поколение китеп бара, икенче буын килә, аннары өченче буын килә, алар сугышның, ачлыкның теге афәтен күрмәгән кешеләр аны уен иттереп карый. Һәм кире Алла сакласын, кайтмасын дип без онытмаска тиешбез сугышның нинди куркыныч афәт икәнлеген. Алмаз хәзрәт, менә ураза айы төгәлләнер, 9 майда узып китәр. Исән-имин булсак, менә рухани буларак, дин кешесе буларак халкыбызга әйтер сүзләрегез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Беренчедән инде Аллаһ Тәгалә һәрберебезнең тоткан уразаларыбызны кабул итсә иде, әҗр савапларына ирештерсә иде, кешеләрне җыелып ифтарларын иштиргән кешеләргә, ауыз ачу мәҗлесләре иштиргән кешеләргә Аллаһ Тәгалә савапларын, әҗрләрен биреп, шулай ук таравих намазларыбызны кабул кылып, әҗр савапларына ирештерсә иде. Рамазан айыннан соң күңелләребез рухланып, күңелләребез тагын да яңарып, тагын да изгелекләр кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Бу Рамазан аенда алган дәресләребез ел буена дәвам итсә иде. Әлбәттә, инде менә 9 майга якынлашабыз. Сугыш кырларында ватанын саклап шаһид киткән бабаларыбызның рухлары шат булса иде, каберләре нурлы булса иде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә, безнең буынга, бездән киләсе буыннарга сугыш афәтләрен, ачлык афәтләрен күрсәтмәсә иде. Чөнки сугыш бит инде ул үлем, ятимлек, кан, күз яше. Әлбәттә, ул бик куркыныч афәт, ачлык, андый әйберләрне күрергә дә, белергә дә Аллаһ Тәгалә беркемгә дә насыйп итмәсен. Кем күргән, Аллаһ Тәгалә аларга савапларын биреп, Аллаһ Тәгалә иншалла кыямәт көндә үз рәхмәтенә алып, җәннәте белән бүләкләсә иде. Бик зур рәхмәт хәзрәт, бик күркәм нәсихәт, бик матур вәгазьләр. Үзегезгә дә эшләрегездә уңышлар телибез, исән-имин булык, сау-сәламәт булык. Амин, барчабызга да шулай булсын. Рәхмәт. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунагы Казан Нуры мәчете имам хатибы Алмаз хәзрәт Мөхлисов булды. Аның белән саубуллашабыз. Бергә булыйк, бердә булыйк.